Хәерле сәгатьтә. Сәлам каналында Ишембай телевидениеһы сәламләй. Эфирда яңалыктар тапшыруы. Студияла Киния Әхмәдиев. Уңайлы кала мөхитен формалаштыру. Төбәк проекты буенча Агыйдел елгаһы буе яңыру кисерә. Бында пляж һәм балалар өчен уен комплексы урынлаштыру буенча эш бара. Был эш май айында башлангайны. Ул тамамлану өстендә. Проектлаучылар берничә мәсьәләне хәл итәргә тырышты. Ял итүселәргә кояштан һәм эҫенән һаҡланыу урындарын төҙөү, балалар өсөн уйын майҙансыҡтарын булдырыу, ротонда кеүек ҡоралмаларҙың төҙөлөүе ысын мәғәнәһендә Ишембайҙар өсөн матур бүләк булды. Бындай ҡоралмалар тәүге тапҡыр боронғо Грецияла төҙөлгән. Ротонда архитектура һәйкәлдәре Ишембай ҡалаһының парк, сквер, башҡа ял итеү урындарын биҙәй. Ә пергола ул рәшәткәле япма. Уларда ял итеү урындарына яңы заманса төҫ бирә. Яр буйын төҙөкләндереү был эштәр менән генә сикләнмәй. Шулай уҡ эттәр менән йөрөү өсөн майҙансыҡтар да буласаҡ. Агыйдел буйын төҙөкләндереү эштәре дауам итә. Колоннада, ротонда, пергола, но раньше такого здесь не было. Это все по итальянскому и по греческому стилю здесь все было разработано проектировщиками. В рамках комфортной среды это единственное сооружение, которое здесь такое масштабное в городе Ишимбае. Коронавирус пандемияһы осорондағы иң мөһим ғәмәлгә килеп еттек. Һис шикһеҙ был осор медицина тармағында эшләгәндәр өсөн олы һынау, көсөргәнеш һәм тәжрибә осору булды. Коронавирус менән сирләгән кешеләрҙе ҡабул иткән, дауалаған табиптар, шәфҡәт туташтары ҡаһармандарса алғы-һыҙыҡҡа сыҡты. Ваҡытын, көсөн, сәләмәтлеген генә түгел, бәғзеләре хатта ғүмерен аямайынса кешеләрҙең иҫәнлек һаулығы өсөн көрәште. Әле лә аяуһыҙ ҡатмарлы көрәш дауам итә. Беҙҙең ижади төркөм Ишембай инфекция госпиталендә булып, унда эшләгән табиптарҙың эше менән яҡындан танышып ҡайтты. Артабан теманы Хәнә Мәҡсүтова дауам итә. Регина Сахауддинова бәләкәйҙән табип булырға хыяллана. Ҙур теләге уны Ырымбур медицина академияһына алып килә. 2015 йылда терапевт һөнәре буйынса ҡулына диплом ала. 2017 йылда Ишембай үҙәк дауаханаһының кардиология бүлегендә терапевт булып эш башлай. Бер йылдан кардиолог һөнәренә уҡып сыға. Шул ваҡыттан алып ул пациенттарҙың иң яратҡан табибы. Инфекция госпиталенә октябрь айында килә. Мин бында нығыраҡ кәрәк ти ул, тыйнаҡ ҡына йылмайып. Мин врач-кардиолог, кардиология бүлемдә эшләйем. Бында мин бер айҙан ашыу эшләйем. Эшебеҙ ауыр, эшләү был беҙҙең бурыс. Бөтә врачтар да ауыр шарттарҙа эшләй. Беҙ бөтәбеҙ дә геройҙар. Инфекция бүлегендә Регина Сахауддинова менән бергә 5 табип, Башҡорт дәүләт медицина университетында белем алыусы 4 ординатор, Ишембай үҙәк дауаханаһының хеҙмәтләндереү персоналы эшләй. Госпиталдә табиптың эш көне оператив кәңәш менән башлана. Тәүлек буена дауаханаға нисә ауырыу килтерелгән, уларның ҡайһыһы ауыр хәлдә, кемгә ниндәй дарыуҙар кәрәк. Ошо мәсьәләләр хәл ителгәндән һуң Регина Сахауддинова башҡа табиптар менән ҡыҙыл зонаға керә. Медицина хеҙмәткәре ҡыҙыл зонаға инер алдынан алҡа балдаҡтарға тиклем сисеп, бирсәткеләрҙе 2 ҡатлап кейә. Йоҡа резина әйберҙең йыртылыу ихтималлығы ла бар. Махсус һаҡланыу комбинезоны аҫтынан иһә тәнтен алһын, артыҡ тирләтмәһен өсөн трикотаж костюм кейелә. Ә бына күҙлектәр бутланыуҙан көнкүреш шыйыҡсалары ҡотҡара. Махсус һаҡланыу комбинезоны кейгәндән һуң табиптар менән палаталар буйлап үтәбеҙ. Госпиталдә әлегә 73 пациент дауалана. Беҙҙең ижади төркөмдө күреү менән ауырыуҙарҙың һәр береһе ниндәй генә хәлдә булыуға ҡарамаҫтан табиптарға рәхмәт һүҙҙәрен әйтеп ҡалырға ашыҡты. Вовремя убираем комнату, питание хорошее, условия хорошие, очень отличные. Они как метеоры бегом ходят, вовремя приходят, температуру измеряют, все, что положено. Мы довольны. Мы хотим быстрее выздороветь домой. 60% поражение менән килдем. Врачлар мында көндөҙ ҙә эшләй, төнья дә эшләй. Берегеҙҙә компьютерда сөйләгән әйберләргә ышанмағыҙ, ҡурҡып өйөгөҙгә ятмағыҙ. Врачлар мында һәр ваҡыт поста. Рәхмәт врачларға. Беҙҙең әле ҡыҙыл зонаға инеүгә 1 сәғәт тә үтмәне. Йөрөүе ауыр була башланы. Был костюмда тәнтен алмай, тирләтә. Күҙлек тә буҫлана, асыҡ ҡына күреп булмай. Ә медицина хеҙмәткәрҙәре ошо костюмдарҙа 8 сәғәт буйы йөрөй.
Адак тада зонага сыгып, һәр пациенттың авыру тарихы электрон рәвештә тултырыла. Уларга анализдар тәгаенләнә. Еңелрәк авыргандар табиб күзәтү астында өйләрендә дәвалана. Буга тиклем Салават, Стәрлетамак, Өфе дәвалау учреждениелары безнең сирләрне кабул итә. Хәзер табибларга үз көстәренә ышанырга туры килә. Көндезге терапия бүлегендә эшләнем терапевт булып. Бындагы инфекционный больницалар, отделениелар ковид госпитальдә врач итмәү буенча бында килдем. Эшләү авыр, конечно, тиетек, но түзәү инде 8 сәгать эшләү, 8 сәгать ял итәбез. Шундай график менән эшләйбез. Госпитальдә медицина препараттары yetişмәгән сорактала, табиблар авыр хәлдән тиз сыга. Бер генә пациентта игътибардан читтә калмай. Бында килеп эләккән һәр авырудың гомере өчен көрәшә улар. Госпитальдә төп шарт хәвефсезлек талапларын үтәү һәм вирус таралуга юл куймау. Татьяна Ракитская госпиталь мөдире булып эшләй. Башка табиблар кебек һәр авырудың хәлен еңләйтер өчен көрәшә. Бар күңел ялыһын пациентларына бирә. Я врач-анестезиолог-реаниматолог вообще по своей специальности. Важность, наверное, заключается в одних этих словах. Принять больного, оказать всю неотложную помощь, чтобы больной выздоровел и пошел на поправку. Кызганычка каршы күптәребез ошо сиргә юлыккас кына табиблардан ни тиклем авыр эштә эшләвен күрә. Үз һаулыгы турасында ла кайгырта башлай. 3-нче көн генә Ишембай калаһының инфекция госпиталеннән сыктым. 5 көн буе минең һаулыгым өчен медсестралар, санитаркалар, врачлар йөгерделәр. Шул тиклем военное положение, хәрби хәл дип әйтергә була моны. Кешеләр бу больницага керә алмайдар, кирһәләр юнәтергә тырышалар, системалар укылдар яһайдар. Аурудан һуңныклап шәбәеп китү өчен нимә эшләргә? Табиб язган даруларны эсергә, тын алу гимнастикаһын эшләргә, күбрәк хәрәкәт итәргә һәм саф һавала йөрергә. Йокыга игътибар бүлергә, сәламәт һәм дөрес туклану режимын тотырга, витаминдар эсергә. Үзеңә эмоциональ яктан ял биреп алырга кирәклеген искә төшерә Зөлфия Мустафа кызы. Йогышлы сирдән куркыныс көскә ия булуына ышанмаган, унан хакланмаган һәр кешенең аңна бары битенине ошо һүзләр. Бүген вирус белән көрәштә бар авырлыкты садам күтәргән медицина хезмәткәрләренә олы рәхмәтте ябай талапларны үтәү аша белдерәйек. Бер-беребезне хаклайык, сирде таратмайык. Бына шундай шартларда эшләй Ишембай инфекция госпиталендәге врачлар. Улардан һәр берсенә һәйкәл куелган. Хәнә Максутова, Асан Рахманғолов, Ишембай хәбәрләре. Айык авыл 2020 конкурсының муниципаль этабы башланды. Конкурстың максаты авыл халкын айык һәм сәламәт тормышка ялеп итү, яшь буынды традицияларга ярашлы дөрес тәрбияләү һәм эскелек, тәмәке тарту, наркотиктар тәэсиреннән хаклау. Тәүге район этабы 2020 елдың 1 августынан 30 ноябренә тиклем Башкортстан Республикаһының муниципаль райондары авылдары арасында уза. Икенче республика этабы 2020 елдың 1 декабреннән 2021 елдың 25 мартына тиклем район этаптары еңүчеләре арасында узачак. Ишембай районының Алакай авыл халкы ла тәүге этапта катнашырга теләк белдерде. Авылга кергәс тә фельдшер-акушер пункты каршында торган тиз ярдәм машинаһын күргәс, шунда туктамай булдыра алманык. Дөнья хәлен белеп булмай бит, бәлки кемдер безнең ярдәмгә мохтаждыр. Аллага шөкер, хәзер элекке кебек безгә эскенән баштары авыртып, я пахмилдән ярдәм һорап килгән кешеләр юк дип каршы алды безне Алакай авылы фельдшеры Дәйсән Һөяргулова. Шуны шатландыра, әлеге көндә алкоголь интоксикациясы менән мөрәҗәгать итүчеләр бөтенләй юк. Безнең авылда бөтенләй юк, безнең тирәлә ул совсем дә һирәк күренешкә әйләнде. Шуның өчен нык шатланам. Мин был авылда 22 ел эшләйм. Элекке мин эшләргә килгән вакыттар менән сагыштырганда, авыл нык үсте, зурайды, матурланды. Кешеләрнең аңы үсте, улар эскегелекте насар икән аңлай башлаганнар һәм эскелектән бөтенләй баш тартырга булдылар инде. Элекке кебек колхоз булмаһа ла, йорт төзеп, авылда калырга ата-олатайларының нигезләрен хакларга тырышкан яшьләр җитерлек. Резида менән Рафаэл Валиуллиндар тап ана шундайлардан. Уларның үз кулдары менән халып кергән 2 катлы йорттары әллә кайдан күздән явын алып, тирә-якка ямь өстәп ултыра.
Вәлиуллиндарның йорттарының тышқы гына түгел, эсе лә нурга күмелгән. Шат балалар тавыштарла нур өстенә нур өстәй был өйгә. Без ошо авылда 2012 елда йорт төзеп сыктык. Ирем үзе төзүче булгач, ошо йортты вис үзе төзене инде. Мин хужабикә, ул эштә, командировкаларда эшләрдә йөри, төрле районнарда төзелеш буенча. Мин хужабикәрәк була, бакса үстерәм, маллар карайым, 2 балам үсә, 2 балабыз. Безнең авыл аяк авыл конкурсында катнаша, яшәйм дигән кешеләргә авылда бөтә мөмкинчелекләр бар. Алакайдарның уңыштарының сире мугаен урындагы хакимият менән урындагы җәмәгать үз идаралыгының бер төптән булып эшләвенә лә бәйлелер. Рафаил Мордагылов итәкләгән был җәмәгать институты авылда оештырылган бер генә эштән дә ситтә калмай. Хатта күп вакыт үз идаралык агзалары матур саралардың башында тора. Уларның ярдәме менән авылда зыяраттың кәртәләре алыштырылган. Унда эш коралдарын хаклау, хук көндәрдә йылыну өчен бәләкәйрәк булса йортта төзеп ултыртылган. Балалар майдансыгы, яшьләрнең мөхәббәт баксаһы, авылга кергән җирдә урынлаштырылган баннер, яуда ятып калган авылдашларына арнап ултыртылган һәйкәл, мәдәният усагындагы төзекләндерү эшләре барыһы ла урындагы җәмәгать үз идаралыгы менән авыл хакимиятенең бергә башкарган эше ул. Бәләкәй генә алакайдың тагы бер күзгә ташланып, авыл кешеләрен үзенә әйдәп торган урын ул әлбиттә мәдәният усагы. Ул әллә кайдан ук йылылык бөркеп авылга ямь биреп тора. Безнең Алакай авыл клубы 2015 елның 1 октябреннән элекке Алакай башлангыч мәктәбенең бинаһында эш башланы. Был бина клуб өчен яраклаштырылмаган булганы өчен авыл халкы менән бергәләшеп, урындагы башлангычларда яклау программасында актив катнашып, 17 елның декабрендә матур итеп ремонт яһалган клубтың асу тантанасы булды. Без укучы балалар менән ел хайын, ел уратаһына дип әйтерлек була, урманга экскурсияга барабыз. Яй көне без йөрибез, какук сәйе үткәрәбез, карга буткаһы байрамдарын үткәрәбез балалар менән инде. Улар тауга менеп йомыртка тәгәрәтү Йолаһы борын-борындан килгән инде ул. Уларның улатайлары, өләсәйләре малай вакытларында шул уенда уйнагандар. Һәм хәзер дә балалар шул таудан йомыртка тәгәрәтү уенын уйнайдар инде. Алакай авылы киң күңелле, уңган, кунаксыл кешеләре менән дә дан тота. Бар гомерен балалар укытуга арнаган укытучы, хезмәт ветераны Мәгүдә Хәбибуллина, ата йортның нигезен корытмайбыз дип туган авылына күсеп кайткан, гөлдәр үстерергә яраткан Гөлсинә Ильясова, бешергән аштары, бәлештәре, корыттары менән авылдашлар арасында абруй казанган Рәмилә һәм аның тормыш иптәше Рәшит Каскыновтар, улар барыһы ла ошо йөрдең яме, туган авылдарының куты. Алакай авылы зур түгел. Алакай авылында 60лап өйдә 94 кеше яшәй. Алакай авылы көндән-көн матурлана, яңа йорттар төзелә, яшьләр ерактан кайтып матур-матур йорт һала. Шуныһы шатланабыз, шуңа шатланабыз. Эсеп йөргән урам буйлап кеше юк. Элекке хаткан, арака хаткан точкалар күптән ябылып бетте. Алакайда бер киоск эшләй. Ул киоскта аракы исемлек андай хату юк. Айык авыл конкурсы әүдем катнашты, халык, Алакай халыгы бит инде. Ул конкурс кәрәкле. Ул конкурслар ел һайын үткәрелеп торһа, авыл халкы ел һайын катнашырга әзер. Авылды кешеләр ямлай, улар айык та, зиһенле лә, акыллы ла, бердәм дә булһа, тормыш тагы ла матуррак, күркәмрәк була. Сибагат Рахманголов, Илназ Беккужин, Яңалыктар. Ошоның менән бүгенге сыгарылышыбыз тамам. Киләһе осрашканга тиклем хушлашабыз. Һау, сәламәт булыгыз.